Mene şirat жетті біздің туғарек ойынға, кешкі ойынымызға. Бүгін біз сіздің білән бірге ата-бабаларымыздың ғұрып-ғадәтләрін иске төшерәсебез келе. Татарстан яғында кешкі ойыннарны, кешкі ойын, күмәк, бию деп әйтеп беретеләр. Бәлки біздің Урал төбәгендә бұл биюның исеме икенче төрле. Сіз аны барыңызда біләсіз, күрше ауыллар, аны исеме нинди деп әйтәсез? Общий танцы деп әйтелә. Общий танцы деп бейбез. Һәм бу биюне клублар булмаган вакытта, әлки безнең әбиләребез, бабайларыбыз бию биргәннәр, клуб булмаган вакытта тау башына менгәннәр, я елга кырыена. Бүген сезнең белән кичке уеныбызны, общий танцыбызны башлыйбыз. Һәм общий танцның иң беренче өлеше нәрсә булган? Ул тауга менгәч инде пар сайлау. Егетләр үзләренә пар сайлаганнар. Һәм менә шушы кемне пар итеп сайлый икән ул кичке уенга, шу пар белән башынан ахырына хәтле шул пар белән ул иргә тиеш. Егетләр пар сайлый. Общий вперед!